Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы ярдәме белән Республика традицион мәдәниятне үстерү үзәге һәм Бөтендөнья татар конгрессы тәкъдим итә Шамил Зиннур улы Закиров исемендәге унтугызынчы төбәкара Идел-Йорт театраль коллективлар бәйгесе, 250 театраль коллектив. Ике меңнән артык катнашучы. Өч сайлап алу туры һәм менә алар. 12 иң яхшы спектакль. Иң зур бүләк. Татарстан Республикасы Президентыннан 1 миллион күләмендә акчалата премия. Данлыклы Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры сәхнәсендә спектакль кую мөмкинлеге. Идел-йорт, гадилектән камиллеккә. Гасырларның караңгысын ерткан. Йолдыз булып туган театр. Тукай васыятьләрен истә тотып, бик күпләрне әле уятыр. Еллар үткән саен яктың арта, Раушан көзген тарта театр. Халык рухын киләчәккә илтер, Бик күпләрне әле уятыр. Йолдызларың синең, театр. Яраткан тамашачыларыбыз, үзешчән артистларыбыз, мөхтәрәм жюри әгъзалары, кадерле кунакларыбыз! Хәерле көн, дуслар! Сезне Шамил Зиннур улы Закиров исемендәге унтугызынчы төбәкара Идел-йорт театр коллективлары бәйгесенең өченче йомгаклау турында сәламләвебезгә чиксез шатбыз! Һәм инде тантанабызны рәсми рәвештә ачып җибәрер өчен сәхнәгә Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының директоры Илфир Илшат улы Якуповны дәшәбез. Рәхим итегез! Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, театр сәнгатен Яратучылар, сөючеләр. Бәйге дип әйтеп кителде, монда инде һәр коллектив җиңүчедер, чөнки сәхнәгә менү, менүгә алар кыюлыкларын җыйганнар, үзләрен җыеп, театр сәхнә, сәнгате белән үзләрен бәйләгәннәр икән, димәк инде алар җиңүчеләр. Ә менә Шамил Зинурович исемендә атала әлеге бәйге. Ул тагын очраклы түгел, чөнки Шамил Зинурович Галиәсгар Камал театры, ул гомер-гомергә халык театрлары белән бергә, бергә үрелеп, бергә аралашып яшәделәр. Шуңа тагын киләчәктә дә, мин уйлыйм, бу Матур традиция, чөнки чыннан да һәм театр сәнгате ул матурлыкка гына алып бара торган сәнгать дип әйтер идем. Шуңа күрә бу дәвам итер, киләчәктә дә гел шулай булыр. Ә инде катнашучыларга уңышлар, жюри әгъзаләренә тырышлык һәм дөрес иттереп бәяләү, Гадел хөкем. Һәм инде тугызынчы декабрьдә Галиәсгар Камал сәхнәсендә сез, жюри әгъзалары әйткән иң-иң талантлы халык театрын кабул итергә без әзер. Бәйрәм белән! Рәхмәт бик зур. Әлеге бәйге Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы һәм Бөтендөнья татар конгрессы Башкарма комитеты ярдәме белән Республика традицион мәдәниятне үстерү үзәге тарафыннан оештырыла. 19 ел рәттән үткәрелеп килүче Идел-йорт театр коллективлары бәйгесе республикабызда узучы әһәмиятле мәдәни чараларның берсенә әверелде. Илебездәге халык театрларын берләштереп, аларга иҗади үсеш өчен яңа мөмкинлекләр тудыра алган проект бүген бик кирәкле һәм популяр. Быел исә бәйгегә игътибар аеруча көчле, чөнки театр сәнгатен алга таба үстерү максатыннан Россия Федерациясендә 2019 нчы ел Театр елы дип игълан ителде, бу илебезнең мәдәни тормышында бик мөһим вакыйга. Чыннан да, Театр безнең тормышта бик зур роль уйный, дөньяга карашны формалаштыра, хисләрне тәрбияли. Бу нисбәттән район җирлекләрендәге һәм төбәкләрдәге халык театрлары бәяләп бетергесез эш башкаралар. Бәйге узып баручы елның март аенда башланып киткән. Беренче сайлап алу тулы муниципаль район җирлекләрендә һәм төбәкләрдә үткәрелде. Беренче турда барлыгы 250 театраль коллектив көч сынашты. Гомуми катнашучылар саны 2250 кеше. Шулар арасыннан 46 коллектив икенче турга үтте. Икенче тур исә сигез зонага бүленеп, республикабызның Яр Чаллы, Минзәлә, Бөгелмә, Әлмәт, Чистай, Буа шәһәрләрендә, Әтнә һәм Теләче районнарында узды. Биредә берсеннән-берсе үзенчәлекле әсәрләр тамаша кылынды. Таләпчән комиссия әлеге театраль коллективларны вак иләк аша үткәреп, өченче йомгаклау турына 12 иң яхшы спектакльне сайлап алды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, кунакларыбыз! Бүгенге кичтән башлап, 15 октябрьгә кадәр Ленин исемендәге мәдәни-күңел ачу комплексында сезнең игътибарыгызга Мөслим, Баулы, Теләче, Азнакай, Мамадыш, Актаныш, Балык Бистәсе, Яшел Үзән, Чүпрәле, Сарман, Тукай районнарыннан, Башкортостан Республикасыннан килгән халык театрлары үзләренең иҗат җимешләрен бүләк итәчәкләр. Әлеге төркемнәр әзерләгән спектакльләр сезнең хозурыгызга шук килер дип өметләнеп калабыз. Исегезгә төшереп үтәбез, Шамил Закиров исемендәге унтугызынчы төбәкара Идел-йорт театр коллективлары бәйгесенең Гран-при иясе бер миллион күләмендә акчалата бүләккә һәм үзенең спектаклен данлыклы Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры сәхнәсеннән күрсәтү мөмкинлегенә ия булачаклар. Әлеге бәйгенең җиңүчеләрен бүләкләү һәм халык театрлары арасында иң әйбәт спектакльне карау 9 декабрь көненә билгеләнгән. Һәм әйдәгез инде, дуслар, унтугызынчы төбәкара Идел-йорт театр коллективлары бәйгесе катнашучыларын һәм тамашачыларын сәламләү өчен сәхнәгә Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Закиров Ринат Шамил улы, Республика традицион мәдәниятне үстерү үзәге директоры Мифтахова Алсу Рауил кызын, Идел-йорт бәйгесенең жюри рәисе, Габдулла Кариев исемендәге Казан татар яшь тамашачы театрының баш режиссеры Әюпов Ринат Мирзахасанов улын, Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Безнең мирас журналының баш мөхәррире Ләбиб Леронны дәшәбез, рәхим итегез! Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, жюри әгъзалары! Менә елда көтеп алынган бу төбәк өчен, бу бу тирәдә яшәүче милләттәшләребез өчен бигрәк тә дип уйлыйм, чөнки һәр елны бу тамашаларга халкыбыз залларын тутырып килә әле, бүген башы гына, инде кайтып күршеләрегезгә, туганнарыгызга һәм башкаларга җиткерерсез дип уйлыйм һәм киләсе спектакльләр туп-тулы заллар булыр дип өметләнәбез. Чыннан да халкыбызның кызыксынуы бик Күркәм әйбер. Чөнки театр сәнгате ул гомер-гомергә халкыбызны тоткан, халкыбызның рухын да, халкыбызның телен дә. Гомумән, театр уйнаган халык югалмаячак. Без моны тарихтан да беләбез, без моны халкыбызның театрын ничек яратуын күреп торабыз. Дистәләгән театр заллары һәр көнне тулы. Бу инде, чыннан да, халкыбызның рухын билгели. Театр сәнгатен яраткан халык югалмый. Менә бу Шамил абый исемендәге фестивальне, шушы бәйгене гамәлгә куйган Мәдәният министрлыгына мин, әлбәттә, үзебезнең гаиләбез исеменнән рәхмәтләремне җиткерәм. Чөнки ул гомер буе Милләтебез дип яшәде, үзенең бөтен гамәлләре белән, бөтен тормыш үрнәге белән халкыбызга хезмәт итү итте. Ул соңгы сулышына хәтле Камал театрының, бөтендөнья дәүләт театрының, Камал, Камал исемендә атаклы театрның җитәкчесе буларак та һәм, әлбәттә, милләтебезнең үз, үз милләтен чиксез яраткан кешесе буларак та шушы гамәлләрне тормышыбызга кертүгә бик күп көчен куйды. 28 ел буе җитәкләгән коллективта, әлбәттә, шушы чорда алар Марсель Сәлимҗанов белән, атаклы Марсель Сәлимҗанов белән кулга-кул тотышып, менә иҗат иттеләр һәм халкыбызга хезмәт иттеләр. Камал театры үз тирәсенә бик күп иҗатчыларны туплады. Ул артистлар гына түгел, ул җырчылар да, ул рәссамнар да, ул башка бик күп иҗатчылар шушы театр тирәсендә тупланып, халкыбызның рухын булдыруда хезмәт иттеләр. Менә шушы әйберләр бүген дә саклануы, әлбәттә, барыбыз өчен дә күркәм әйбер, чөнки Бу үз тирәсенә җыя торган рухи көче бар бу күренешнең. Безнең менә мин Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән әйтәм, әле республикадагы 12 коллектив өстенә ноябрь аенда Рәсәйнең тагын 12 төбәгеннән киләчәк коллективлар безгә үзләренең заявкаларын бирделәр һәм без, әлбәттә, Мәдәният министрлыгы белән бергәләшеп аларны чакырып, аларның да. бәйгесен карарга дигән фикергә килдек. Чөнки Рәсәй төбәкләрендә шулай ук Татарстандагы кебек үк хәлләр җиңелдән түгел, киртәләр дә җитәрлек, бигрәк тә туган телне саклау мәсьәләсендә. Ә инде театр уйнау, халкының яшьләре дә, олылары да, барысы да бергә катнашып театр уйнау, әлбәттә, безгә бүгенге дөньяда телебезне сакларга ярдәм итәчәк. Менә шушы әйберләр киләчәктә мин моның киләчәген 250 түгел, меңләгән коллективлар бөтен Рәсәй буенча милләттәшләребез таралып яшәгән җирләрдән, ә инде бүгенге көндә хәтта ерак Владивостокларда да спектакльләр уйныйлар икән, димәк, халкыбыз яши. Шуңа күрә бу фестивальгә мин уңышлар телим. Бу бәйгенең очлап чыгар өчен, әлбәттә, безнең бик ихтирамга лаек кешеләр җыелган жюри әгъзалары, аларга сабырлык телик, үҗәтлек телик һәм, әлбәттә, моны башкарып чыгу, чыгарырга уңышлар телибез. Ә инде сезгә, хөрмәтле тамашачылар, шушы спектакльләрне белән рухланып, киләчәктә дә шулай татар булып яшәргә насыйп булсын безгә. Исәнлек-саулык телим. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур. Алсу Нәбиевна, сүз сезгә. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар! Сезне Татарстан Республикасы мәдәният министры Аюпова Ирада Хөфиҗан кызы исеменнән һәм үз исемемнән шул зур бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм. Сегодня открывается завершающий этап межрегионального конкурса театральных коллективов «Идель-Ерт». На этой сцене на равных условиях вы увидите 12 театральных постановок. Театр – это душа, а актеры вкладывают всю свою душу. В этом году их было более 2000. Я желаю творческим коллективам творческих успехов, здоровья, а мы, зрители, поможем и поддержим их своей признательностью и аплодисментами. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә, хәерле кичләр, бүген без сезгә менә жюри әгъзалары менә 12 театраль коллективның спектакльләрен карап бәя бирергә тиешбез. Бу бик зур җаваплы эш. Менә безнең эштә ике ике төр, әйтик, театр сөючеләргә бәя бирү авыр, авыр. Әйтик, балаларның эшчәнлегенә, иҗатына һәм һәвәскәр театрында эшләүче артистларга бәя бирү бик авыр. Бүген менә шуларның җаваплысы булачак, чөнки алар һәвәскәрләр, алар яратып килгән сәхнә өчен бирелгән күңелләрен, аларның иҗат җимешләрен менә без, профессионаллар, бәя, бәһа бирергә тиешбез. Бу бик авыр әйбер. Ләкин күңел көтә, ниндидер менә кызыклы спектакль булып, ул безнең республикабызның иң атаклы театрында әлеге спектакль күрсәтелсә, димәк, без гадел хөкем биргәнбез, гадел бәһа биргәнбез һәм Жюри әгъзаларына, тамашачыларга да, барысына да уңышлар теләп, без ниндидер могҗиза көтәбез. Бәйге башланды, хәерле сәгатьтә булсын! Ләбиб әфәнде. Театр күңелләрдә дәрт уятыр. Бу чыннан да шулай. Без театр карыйбыз икән, спектакльләр карыйбыз икән, илһам алып, канатланып, Кайтабыз өйләребезгә. Чынлап та гел эшләргә генә димәгән, без инде баш күтәрмичә эшли торган халык, безгең халыкка менә шушындый мәгънәле, ихлас спектакльләр карап, киләчәк турында уйлап, халык язмышы турында уйлап, бер ял итеп алырга да кирәктер. Театрлы халыкның киләчәге бар. Бу шулай ук, чыннан да шулай. Театрыбыз бар икән, театрларыбыз бар икән, димәк, без яшибез. Безгә менә шушы бердәм булып, бергә булып яшәргә язсын. Бүгенге көндә менә театрда уйнаучы барча артистларга, барысына да, режиссерларга, һәммәсенә дә, театр хезмәткәрләренә бик зур рәхмәт. Уңышлар телим. Хөрмәтле кунакларыбыз, сәламнән Дариус тирән ихтирамыбызны белдерәбез. Үзегезнең урыннарыгызга рәхим итегез. Хөрмәтле дуслар, шулай ук унтугызынчы төбәкара Идел-йорт театр коллективлары бәйгесенең жюри составы белән дә таныштырып үтәргә рөхсәт итегез. Инде әйтеп үткәнебезчә, жюриның рәисе, Әюпов Ринат Мирзахәсән улы. Россиянең атказанган артисты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Кариев исемендәге Казан. яшь тамашачы, тамашачы театрының баш режиссеры. Галимова Эльмира Мөнир кызы, Муса Җәлил исемендәге Дәүләт премиясе лауреаты, Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясе Композиторлар берлеге әгъзасы, сәнгать фәннәре кандидаты, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының театр һәм музыка бүлеге мөдире. Эльмира ханым, басып күренегезче. Рәхмәт. Сәгъдиев Рәдиф Нәҗип улы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, драматург, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы, Татарстан Республикасы Авторлар хокукларын яклау җәмгыятенең идарә рәисе. Гыйльметдинов Динар Рәфис улы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Казан дәүләт яшь тамашачы театрының баш рәссамы. Фәттахова Гөлшат Низам кызы, театр белгече, Казан дәүләт мәдәният институты педагогы. Юкачева Раушания Хөснетдин кызы, Татарстанның халык артисты, Дамир Сираҗиев исемендәге театр премиясе лауреаты, Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты. Нургалиев Алмаз Азат улы, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының Милли мәгариф һәм мәдәният комитеты баш референты. Хөрмәтле тамашачылар, жюри әгъзалары, кунакларыбыз! Шамил Закиров исемендәге унтугызынчы төбәк-ара Идел-йорт театр коллективлары бәйгесенең йомгаклау турын ачык диеп игълан итәбез. Шушы санаулы көннәрдә тамашачылар һәм мөхтәрәм жюри хозурына татар һәм рус әдәбиятының күренекле әдипләре иҗат иткән тирән эчтәлекле 12 әсәр тәкъдим ителәчәк. Быелгы Идел-йорт бәйгесенең бәйгесен беренчеләрдән булып ачу хокукы Мөслим район мәдәният йортының халык театрына бирелә. Алар Мостай Кәримнең Ай тотылган төндә спектаклен тәкъдим итәрләр. Хөрмәтле тамашачылар, дуслар, барлык катнашучыларга, артистларга уңышлар, ә тамашачыларыбызга матур кичерешләр теләп калабыз. Хәерле сәгатьтә! Шәфәкъ төсле сүнә бара, сүнә бара. Шулай кушмагач, алага да уза алмый калдым шул. Ичмасам, бер юанычым булыр иде. Бала тәрбияләп үстергән. Насыйп булмады, күрәсең. Ак патшаның изге фәрманнары чыгып яу басылса, менә кайтып та җитәрләр. Дан белән кайтырга боерган булса. Кайчан гына күрербез икән ул көннәрне, кайнәм? Әле менә ялчы калын белән эшне җайлап кайтса, кичен тирмәдә аш уздырырбыз. Әлегә килен бар әле. Җәһәт кенә тирмәгә уз. Кымыз пешерә торсыннар, ә мал суярга үзем кушармын. Бар, бар. Ярый. Ак егет, кая китеп лапты? Әле генә Зөбәрҗәт кергән иде. Икәүләшеп атка атланып тау менеп чаптылар. 17 яшьләре тулса да, бала гына шул әле. Кылычаклар кебек шаярышып уйнашып алсыннар. Кияү белән киләчәкләр гына бит. Көткәннәре бары бәхет кенә. Зөбәрҗәте далада бер кыз, ә ак егетнең торышы белән Йосыф пәйгамбәрнең тигез сыңары. Өстәвенә чәчән дә. Ой, килен, адәм баласын пәйгамбәргә тиңләмә, язык булыр. Байбичә апа! Байбичә апа! Тәкә бикә Байбичә апа! Тәкә бикә Байбичә апа! Бер хикмәт сөйлим әле. Сөйлә, дивана, сөйлә. Менә теге тәкә үлгән кыя башында Гөл ана бөркет үзенең дүрт баласын талап үтерде. Башта күзләрен чыгып чыгарды. Аннарысын кыя башыннан канатлары белән бәреп төшерде. Менә кара, Байбичә апа, ничек килеп төштеләр. Менә шулай тәгәрәп. Менә шулай тәгәрәп, тәгәрәп килеп төштеләр. Кызыгы күрмичә калдык инде, Байбичә апа. Эй, Байбичә апа, гыйнә бөркет. Нигә шулай эшләдең инде? Син ялгыш күргәнсең, дивана. Бөркетнең баласы берәү я икәү генә була ул. Я, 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 я. Моныкы бит дүртәү иде. Э, калганнары башка яныкы булгандыр. Килен, Шәфәкъ, бар әле, бар, дивананың тамагын туйдыр. Ачыккандыр. Ач карынга берәү дә дүртәү булып күренә ул. Бар. Киттек, дивана. Теге, нигә бөркет? Нигә шулай эшләде микән ул? Ә сез боларны нигә сөйләп еламыйсыз? Тыштан йөрәгемне. Булмас, булмас. Бөркет кебек кош патшасы үз баласын үзе таламас. Болай дигәч, үз баласын үзе талап үтергән патша бермә-бер. Дәрәҗәләре югары булган саен бәндәләрнең каны каты була. Ә, дивананың бу сүзләрен начарга юрамыйк. Рәнҗеткән кешеләрем булса, Ходай мине ярлыкасын. Сүз табып, урыны талый, күзәгә күренмичә булмас. Ә куйчылары качмас. Иртәгә барырмын. Әйдә, әйдә, иртәгә барырмын. 150 баш куй өстәгез. Шулай булыр дип шикләнгән идем ана. Бу комсызның туя көне булырмы, ә? Илмирза бәй үзе исән чакта ук Рыскул бәй белән барысы турында сөйләшеп килешеп куйган иде ләбаса. Ак егетнең 17 яше тулгач та калган калымны түләп бетерерсез дип васыятен әйтеп үтте. Без вәгъдәбездә тордык. Мин дә шуны әйттем, байбичә. Әмма Рыскул бәй аның саен карыша. Без вәгъдә куешканда, ди, Илмирза бәйнең мал-мөлкәтен дә без калым исәбенә керткән идек, ди. Хәзер Илмирза бәй исән түгел, ди, аның малы-мөлкәте дә юк, ди, ике дөньяда бар нәрсә дә тигез, ди. Мин малларны кире борырга кушкач, ризалашты тагын. Теле барып шулай дидеме, ә? Бу мөртәтлек өчен бүген үк Рыскул явына чәй яу җибәрергә иде. Я, ярый. Балалар хакына әлегә калып торсын. Инде Юлморза яудан әйләнеп кайтса, ата намусын намусламас дип түгел. Шул тигәнәк төбендә ничек үсеп чыккан шул асыл чәчкә. Зөбәрҗәтне әйтәм, мин мал куып барганда, мин әле Тәңренең кодрәте киң, асылын да, исәрен дә ярата. Син исәрме? Әллә асылмы? Асыл түгел. Асыл! Асыл! Менә чолпан итәкләре өстендә асылынып, асылынып төшкән. Мә, кымыз эч, бабай. Йөрәгеңә ял ит. Рәхмәт, сеңлем. Теләгән теләкләрем кабул булсын. Байбичә апа! Байбичә апа! Дәрвиш килгән менә, дәрвиш! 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 Йорт-җирләрең, мал-туарларың иминлектә, күңел хәтерләрең бөтенлектә булсын, байбичә. Баш өстеңнән бәхет кошы төшмәсен. Амин, шулай булсын. Синең дә күңелең татлы, күзең яман булмасын. Әйдә, рәхим ит, түрдән уз. Утырышым дога кылыйм. Аллаһу әкбәр. Мин икенче тапкыр дога кылдым инде. Кылган саен догалар яңа бит, ди. Ерактан юл тоттыңмы, мосафир? Уй-ниятләрең яхшыдыр дип өмет итәбез. Мин пәйгамбәр илчесе. Пәйгамбәребезнең изге ташын үз кулларым белән сыйпап, Зәмзәм коесыннан тамчы-тамчы су эчеп килгән адәм. Бу фани дөньяда бәндәләргә иман таратудан башка шөгылем юк. Юлың изге икән. Изге. Йөргән җирләреңдә иминлек. Иминлек, байбичә. Менә сезгә дә яхшы хәбәрләр алып килдем. Ак патшаның гаскәрләре җиңеп, илегезгә тынычлык кайтты. Көткән кешеләрегезнең юлы ак булыр, озакламый кайтып җитәрләр. Бүген әле тояк тавышы да ишетелми. Син, дивана, мосафирның сүзен бүлдермә. Яхшы хәбәрләрең өчен, изге кеше, көтүеңнән сәдака итеп, үзеңә ошаган бер елкыны сайлап ал. Юк, мин көн кешесе түгел, дин кешесе. Тукланырлык ризык, төн үткәрерлек урын бирсәң, сәдакам шул. Ә дөнья мал миңа кирәкми. Ярыйсы, көчләп бир. Шафак, килен, бар әле, тирмәгә уз, аш әзерлә. Мосафир тамак ялгап ял итеп алыр. Ярый. Яхшы кунак үз ризыгы белән йөрер, ди. Бик уңайлы чакка туры килде. Әле бүген генә уртанчы улымның кәләше өчен алымны түләп бетердем. Кичен тирмәгә аш уздырыгыз. Үр башына рәхим итәрсең. Мин мосафирны болай олылавым өчен Ходай үзеңне олыласын. Гөнаһларыңнан кичер. Гөнаһсыз булмый бәндә. Тәңкәбикә байбичә апа, мин дә гөнаһлы булдым. Синең гөнаһың юк, дивана. Тәңкәбикә. Әйдә, мосафир, әйдә, әйдә, түрдән уз, әйдә. Тәңкәбикә дисеңме исемеңне, байбичә? Минем исемне шул диванадан башка әйткән кеше юк. Илморза бәй үлгәннән соң, байбичә дип кенә йөртәләр. Минем исем сине шомландырды, ахры. Юк, үтә матур исем. Тәүге тапкыр ишетәм, шуңа бераз сәер тоелды. Ә Илморза бәй исеме миңа матур. Үзем белмәсәм дә, тагын беләм. Мәрхүм икән, рухы оҗмахта. Әйдә, мосафир, әйдә, әйдә. Тирмәгә уз, әйдә, тамак ялгап ал, ял итеп ал, әйдә, түрдән. Бу Ермышның күзләре нәкъ йомалакныкы сыман. Бер урында тәгәрәшеп тик торалар. Ә, бу теге кыя төбендә үлгән бөркет Борчылма, синең бит әтиең көчле, кодрәтле кеше. Ара хуҗа дип коелып төшми бер вакытта да. Биргән вәгъдәм, биргән кызым да берәү генә. Кат-кат бирә торган вәгъдәм, кат-кат бирә торган кызым да бик күп дигән. Тегеләр төн уртасында әтиемә янап кайтып киткәннәр. Шулай да әтием пошаманда калды алар киткәч. Борчылма, Зөбәрҗәт, борчылма. Әтиең көчле, кодрәтле кеше. Ара хуҗа дип коелып төшмәс бер вакытта да. Минем әтием миңа бары бәхет генә. Ә минем бәхетем бары синдә, ак егет. Мөгаен, бүген әнием табын уздырыр. Яшь җилкенчәк кич белән күл буенда бәйрәм оештырачак. Шул күл уртасында матур чәчкә төсле син утырырсың, Зөбәрҗәт. Ә мин тиз генә, тиз генә йөзеп керермен дә шул чәчкәне өзеп алырмын. Өз, ак егет, өз, ул синеке. Карале, ак егет, без тәртипсез балалар күп, әтиеңнән әле рөхсәт, фатихасын да алмадың. Хәләл сөткәйләреңне биреп үстергәнсең улыңны. Изге фатихаңны бирче, әни, башыбызга сал шәфкать кулыңны. Зөләйха, әнәй, әнәй! Улым, ак егет белән булыр киленем Зөбәрҗәт шушы улайтты. Фатихаңны бирче, сабыр. Раббым, ак егет илә Зөбәрҗәт атлы кулларыңа гомерлек инсаф вә итагать бир. Татулык вә бәрәкәт бир. Аллаһу әкбәр. Бу пәйгамбәр илчесе балалар, дәрвиш изгеләр, бар шөгыле бәндәләргә иман тарату. Безне кавыштырып, әни, үзеңә мең-мең савап аласың. Әтиемнең васыятенә гомере буе тугры булдың. Алларыңа тезләнеп, мең-мең рәхмәтләр укыйбыз. Васыять, канун, йола безнең өчен изге балалар. Сез дә аларга карата хыянәттә булмагыз. Күкрәк сөтемә биреп үстермәсәм дә сине, Зөбәрҗәт, күкрәгемә кысып, фатихамны бирәм. Минем ояма киләсең, балам булырсың. Яшермим, иң яраткан улым син, ак егет. Ак юллар гына юлдаш булсын сезгә. Амин. Безне кавыштырып, әнием, мең-мең савап алдың. Хәзер инде безгә аннан башка мөлкәт тә кирәк. Бик зур рәхмәт, әни. Ләкин, балалар, йөрәк колы булмагыз. Акыл колы булыгыз. Югыйсә күңел дәрья, юкка дулкынланучан була. Киңәш сүзләре өчен рәхмәт, әни. Сез бала гына шул әле, акыл белән йөрәк тартышуның ни икәнен белмисез. Ә инде андый хәлгә дучар булсагыз, акылыгызны тыңлагыз. Йә, ярый, балалар, менә агаегыз яудан әйләнеп кайтса, бөтен даланы гөрләтеп туй итәрбез, бәйге ясарбыз. Морза токымы исән әле, әлегә уйнагыз, көлегез. Рәхмәт, әни. Безгә китсәк ярыймы? Сабыр итәр чак кына, балам. Шәфәкъ, килен. Чапкынымы кайда? Теге ике кытай чынаягына кымыз коеп алып чыгар. Сез икегез дә ул чакта имчәк балалары гына идегез. Шундый бер матур көндә әтиегез мәрхүм зур бәйге уздырды. Олы табында ил узаманнары шыгрым тулы иде. Нәкъ шул табында Илморза бай белән Ырыскол бәй сезне ярәштереп кымыз эчтеләр. Бәйге өч көн дәвам итте. Лакман чәчән сезгә багышлап җыр чыгарды. Күккә баксам, ни күрәм? Ике йолдыз шушы икән. Җиргә баксам, ике сабый, ике йолдыз шушы икән. Шушы җырмы әле? Шул, балам, шул. Нәкъ менә шушы чынаяктан эчтеләр алар. Хәзер инде, 17 яшегез тулгач, үз бәхетегез өчен үзегез эчегез, балалар. Бәхетегез шушы пар чынаяклардай булып торсын. Рәхмәт, әни. чапкын чабып үтте. Безнең гаскәр Татвакка җиткән, тиздән кайтып җитәр. Бер чапкынның аты кара тиргә баткан. Үзенең күк җәясен кигәндә чаклы абыемның җәясен мин дә тартып карармын. Тартырсың, энекәш, тартырсың. Тартырсың. Яхшы хәбәрләрең өчен сиңа баштан-аяк яңа кием, дивана. Ә ичмасам, ефәк җилән бирермен. Бибиш апа, Бибиш апа, син миңа сөенчегә кәләш табып бир. Шул йоладан узып булмас инде. Байбичә. Төпчек улың турында да онытмыйк әле, килен. Үсеп, буйга җитеп килә. Яшь тә инде. Бала гына шул әле, бала гына. Уникесе яңа тулып килә. Бик тугызда җиңгәбичә туена кергән иде. Чакыргач та ниятеңне белдем, байбичә. Бер синеке генә түгел, бөтен ыру гаскәре бу. Менә кем әйтмешли, борынгылар киңәшенә колак салу кирәк булыр. Шулай бит, кордашлар? Шулай, шулай. Ишморзаны җиңгәбичә туена кертеп булмый. Аның тере агасы бар. Йола моны кабул итмәячәк. Картлар. Шулай. Уйлап әйтәм менә. Уйлап. Башка чара юк, байбичә. Ырыскол калымын кире кайтарса, кызын ана Кара Хуҗа токымына бирер. Яучыларны да кире бирде. Акылның зур. Кайтарып бетерә алырмы икәнсең? Бәйнеңдә бит малы исәптә. Кайтармаса, Зөбәрҗәтне төпчек улың Ишморзага ярәштереп, туйны бергә үткәрсен. Ашап-эчеп, күңел ачып калырлар ул. Илдә булмаган хәл түгел лә. Акъегет белән Зөбәрҗәт бер-берсен үлеп ярата. 17 ел көткән өметләрен өзү, ай-һай, кыен бит әле. Яратышу ул шайтан шаукымы. Бәндәләрне аздырып, яман эш эшләтеп, бәла китергән шул түгелме? Шул, шул. Шул. Моның илдә гыйбрәтле хәлләр бик күп. Әйе, анысы шулай. Безнең ихтыярда түгел, килен. Йола шулай куша. Менә Ырыскол калымын кире кайтармаса, ике улыңны да берьюлы кәләш итәрсең. Әйе. Тик менә Юлморзаның хәбәре килүгә, 40 Иркәбикә, минем уч төбемдә. Теләсәм ачам, теләсәм йомам. Сүз чыккан өчен рәнҗемә, дәрвиш. Син безнең гореф-гадәтләрне белеп бетермисең. Үзеңнең дә йөрәгеңне суырып алган кебек авыр бер хәл. Ничәмә-ничә күздән канлы яшь агачы. Тик йола безнең өчен барыннан да зур. Син белмисең шул. Сезнең кыргый йолаларыгызны белмим, анысы хак. Әмма мин үземә кирәген бик әйбәт беләм. Теләгәнеңне әйт, мосафир, барга үтәлә. Вәгъдәңне алай җиңел бирмә, байбичә. Азагы авырга туры килмәсен. Әллә нинди шомлы сүзләр сөйлисең син, дәрвиш. Кыланмышларың да үтә сәер, бөтенләй чит дөнья кешесе син безгә. 40 ел шушы юлда йөреп мин шуны белдем, байбичә. Бу мосафир кулларымны мосафир таягыннан башка әйбер тотканы юк. Аннан да бит җылы кан йөгерә. Кан саен сүзең сәер, аны нигә миңа сөйлисең? Сөйләр кешем бер син булган өчен. Бәндәләрне язмыш йөртәләр, имеш. Сине безгә ул китерде, ул алып та китәр. Минем дә ашыгар заманым үтеп бара, байбичә. Кемдер аттан сикереп төште, аты үтә ярсыган. Йорт-җирең, мал-туарың имин булсын, байбичә. Әссәламегаләйкүм, дәрвиш. Вәгаләйкүм әссәлам, бәй. Амин. Шулай булсын, әйдә, түрдән уз. Килмә аңа аптырап, әллә үзем барыйммы дип уйлаган идем инде. Чапкынын килгәндә авылда идем. Кире борылып кайтырга мәҗбүр булдым. Аксакаллар таралыштылар бит. Озак көттеләр шул. Утырып бер дога кылыйк. Суны шәп булдымы, Рыскул бай? Кие төеп шубые. Нибары, нибары ике суер гына алдым. Еллар авыр килер ахры. Хәерлегә булсын. Аксакаллар ни хөкемгә килделәр? Шул. Йоладан узып алар ни әйтсен? Ак егеткә йортта төшкән килен бар. Ә инде алган малыңны төгәл кайтарып бетерә алсаң, Зөбәрҗәткә янә үзең хуҗа. Кайтара алмасаң, җитеп килгән кече улың бар. Мин үзем дә шуңа ышанып килдем. Кара хуҗа алмас та куймас, үз сүзле бәндә. Зөбәрҗәткә яхшы килгән җир дә бар бит. Тагын җибәрер дип, туганлашырга насыйп булмагандыр, күрәсең. Мал-мал дисез дә, балаларыгызны онытасыз шул, Рыскул бәй. Ансы, дәрвиш, синең кайгы түгел. Шулай, байбичә. Бар малыңны да куып китерерләр, бар да исәпле. Алдагы елларда биргәннәрнең үрчемен дә берәм-берәм санап кайтарып бетерерсең. Менә сөйләшик, үрчемен күпме сорыйсың? Башка берәү булса, бермә-бер дияр идем. Синең бәйлек дәрәҗәңне мал исәбенә иңдереп, ике башка бер баш булса күнәр. Бер аксак бәрән булмаса да риза түгелмен. Син чамалап сөйлә, байбичә! Бәйлек дәрәҗәне мал исәбенә кертеп, минем исемемне хурлыйсың! Ой, Рыскул бәй, ярсыма! Үзең дә исән, дәрәҗәң дә исән, шуңа гына мал исәбенә кертәм. Әҗәтеңне кайтардың бу җәһәттән, ә? Теге чакта минем шаярып әйткән сүзләремне чынга алгансың, ә? Шулай, Рыскул бәй. Бәйлек гомерлек булса да, гомер мәңгелек түгел. Ә тегендә бөтен бәндә дә тигез. Ай, ай, көрәшер икәнсең, ә? Хөрмәтемә күрә дә хасыл бәй. Үчен сорап, мине тереләй талыйсың бит болай булгач. Мин хәләл малымны сиңа әрәм итеп калдыра алмыйм. Соң, ул еллардан бирле күпме үләт үтте, күпме мал кырылды, нинди үчең торсын ди? Дөрес, үләтләр булды, ләкин үзең беләсең, калан малына үләт кагылмый, үз малыңны гына кыра. Рыскул бәй дигән атым бар, сүз әрәм итеп атлашып тормам, киремне Мин сал! киемне әйттем! Байбичәнең нәфсесе болай да зур түгел, артыгын сораса да бар. Син, дәрвиш, дин әһеле, дөнья мәшәкатьләреннән ерак кеше, кысылмаганда да зарар булмас. Ярагыз, бәй. Кичкә берне кушып куып китерерләр. Тар сукмакта очрашырга насыйп булмасын синең белән. Кызымның синең ыруыңнан китүенә үтә дә ризамын. Яман хәбәр. Яман хәбәр. Бөеремә ук тиде. Бөереңә куй, хәбәрне сөйлә. Үткән төндә ерак көтүләрдә каравыл төсле яу ябырылды. Карагуҗа кешеләре бөтен малны куып алып киттеләр. Ә сез куркаклар нәрсә карап тордыгыз, ә? Без шул бер арттан куа бардык. Бөтен көтүчеләр үтеп бетте. Бер мин исән калдым. Ах, Карагуҗа, яман юлга баскан. Бетсен. Барымтага каршы хәзер канлы уч, Рыскул бәймен. Малсыз калып, бөлдең түгелме соң, Рыскул бәй? Белдем, белдем, байбичә, куам, куам. Нишләп куарым, анда бит минем дә малым китте. Китсә, сиңа килен калды. Ә минем малым да юк, кызым да юк. Ох, оялсыз мөртәт Карагуҗа. Тамчы-тамчы канын коймасаң, барча затың корысын, Рыскул бәйнең ялаты корысын. Алай булгач, туганлашмый башка чарабыз юк. Тагын җиңдең, байбичә. Барысы да синеңчә булды, ә? Диләргә күңелдә бар. Барыгыз, атларны җигегез. Артларыннан куа чыгарбыз, бәлки куып та тотарбыз. Тиз бул! Тиз бул! Ак юллар теләп калам, Рыскул бәй. Хуш, байбичә. Фатыйх Әмирович, Дәрвиш. Дога укып теләк теләрмен. Болай, Рыскул бәй. Бәла агач башыннан түгел, адәм башыннан. Менә тагын икәү генә торып калдык, байбичә. Форсат булса, үзем генә калыр идем. Уйларымның очына чыксыннар. Ә мин ашыкмыйм, уйна. Әмма уем төптән дөрес түгел. Акъегет белән Зөбәрҗәтне аерып, ирең васыятенә хыянәт итәсең. Нишләп соң бу дәрвиш һаман үз ягына каера? Безнең мәшәкатьләрдә аның ни эше бар соң? Ә чыннан да, Морза васыятенә хилафлык эш булса? Юк ла, бу мәшәкатьләрнең киләсен ул белгәнмени? Өзгәләнә җаным, инде ни кылыйм, ни кылыйм? Байбичә апа! Байбичә апа! Тәңкә байбичә апа! Тәңкә байбичә апа! Тал куакка җиткәч, Рыскул бәй азды, егылды да үлде. Менә кара ничек килеп төште. Менә шулай тәгәрәп. Менә шулай тәгәрәп-тәгәрәп килеп төште. Бәй үзе исәнме? Исән! Шунда ук сикерде дә торды. Аңа бит безгә Николай утыртып ялчы сорарга алып килгән иде. Алай имин котылгач бик яхшы. Байбичә апа, Рыскул бәйнең бүрексез башында менә моның чаклы турысы бар иде. Яныма килә. Минем чәчләрем сүндерер. Миңа шул кирәк. Гөнаһсыз җан иясе бит син, дивана. Сиңа кагылгач, күңелем йомшарып китә. Үлемгә елыйсым килә, байбичә апа. Елама, дивана. Елама. Миңа болай да бик авыр. Башымны өзгәч, миңа шул кирәк. Ичмасам, миңа шул кирәк, байбичә апа. Дөньялар чуалды икән, дивана. Бик чуалды. Инде ни кылыйм, зиһенем җитми. Әйдә алайса, башын җыерырга күчеп тә китик. Акъегет, Зөбәрҗәт, Шәфәк, Ишморзаны да алыйк. Аннары соң, ялчы ага да барсын. Ул бит әйбәт кеше. Ә менә Дәрвиш Рыскул җәйләвенә төшеп китте. Син дигәнчә генә котылып булса икән. Күрәсе казаларыбыз монда калгач шул. Арттан ияреп барырга. Ә, Байбичә апа, Байбичә апа, ак егетләр кичкә ут биен кырып калганнар иде. Дәрвиш. Әни, син чакырдыңмы безне? Дивана килеп шулай сөрән салдың. Абыегызның үлгәненә 40 көн дә юк. Ничек күңелегез бара шул уенга? Без бит болай гына әби, эч пошканнан. Ак егетнең күңеле боек аның. Бик моңсыз дип уйлама. Әни, абыемның кайгысы аягымнан егылды. Җитәр бу. Телгәләмә бар. Барыбызның да көткән өметләрен үзе белән кара гүргә алып китте Юлмырза. Эх, Юлмырза, Юлмырза. Әни, алай ук димә инде. Безнең бит әле гомеребез башлана гына. Гомер булгач, шатлыгы да булыр. Нигә өметне өзмик инде, әни? Ишмырза! Әни, әни! Әни! Әни, әни! Әни, әни! Әни! Куйчы мине әтмичәсең. Кер ашагач аңа нишләтәсең, ди? Мә! Мин аны камчы белән ярам, диде. Дөрес әйткәнме, әни? Түгел, кайда күргәнең бар кәләшне камчы белән ярганнарын? Ә? Кылый кылай көндә кәләшен ярам. Кансыздыр ул. Чакыруың ялгыш түгелдер, кайнем. Түгел. Йә, утырышыгыз. Дивана син тыңлап кына тор, яме? Ярый, байбичә. Эшкә каршы җыйдың, әни. Әйтер сүзең әйбәт була күрсен. Алдан әйт. Төнгә каршы имин хәбәр көтмәс. Уйлаганнан балам сиңа. Ни дип башларга да белмим. Бая аксакалларны, ыруыбызның күркен җыеп киңәш сорадым. Рыскул бәй дә монда булып китте. Дөньябызны бер җайга салды. Аксакаллар борынгылар васыятенә тугры хөкем чыгардылар. Нинди хөкемне инде ул, әни тагын? Безнең чыгасы хөкемебез күптән чыккан инде. Безнең хөкемебез дә, хакимебез дә борынгыдан килгән йолалар бала. Алардан узып һич тә була алмыйбыз. Әйдә, әни, сөйлә, җанны өзгәләмә, сөйлә инде тизрәк. Бабаегыз үлгәч, дөньябызның асты өскә килде. Барлык көткән өметләребез өзелеп калды. Аксакаллар йолабызны раслап шуны әйттеләр. Ак егет, сиңа чатак язган икән. Әй, Ишморзага Зөбәрҗәт! Абыегызның үлгәненә 40 көн тулгач, туй яшәп ятарбыз. Юк, миңа кәләш кирәкми, әни, кирәкми. Бая бит мин юри генә әйттем. Әнә, диванага кәләш кирәк ул. Миңа кәләш кирәкми, кирәкми. Ой, ой, байбичә апа, миңа кәләш кирәкми. Мин кәләш алдым бит, миңа язык була. Әнә, икесен дә ак егеткә бир. Кәләш кирәкми. Теләсә бас, теләсә кис мине, кайнем. Тик гомерлек газапларга салма мине, зинһар. Чак эленеп торган көзге яфрак төсле. Үзем үк өзелеп төшәрмен. Калдыр син мине, кайнем. Кыядан кыяга сикереп йөргән кәҗә белән боерык биреп бер бит бу, әни. Аны боерык түгел, атып кына алырга мөмкин. Әни, син бит бу сүзләрне безне сынар өчен генә сөйлисең. Шулай бит, әни? Гомер буе колым, култырагың булырмын, байбичә. Тик аерма мине ак егеттән. Сез сыналган бала. Сынап торасы юк. Күктәгеләрнең ихтыярын белмичә ашыкканбыз икән шул. Тәкъдир без дигәнчә түгел икән. Безнең тәкъдиребез син, байбичә. Тик аерма мине ак егеттән. Безне янә кем кавыштыр, байбичә? Тор, Зөбәрҗәт, тор. Безнең ни гаебебез бар? Без бит тугачтын да җаннарыбыз бергә кушылган. Безне аерса, бары тик салкын гүр генә аера ала. Тәңребезнең кодрәте чиксез икән шул. Нигә яхшылыкта түгел, яманлыкта. дигәнне. Нәрсә әллә? Менә димен китәсеңме син бездән? Дөньяларыбыз да тыныч түгел. Озата барырга кешеләр бирермен. Миңа мал кирәкми. Төяк кирәк. Җиһанны күп гиздем, тәмам алҗадым. Алай булгач, төягебез белән. Эзли торгач, эзләп таптым аны. Картаерга сиңа килдем тәкәлеккә. Минем төягемдә җыяр ризыгың бетте. Яланда бул, дәрвиш. Мин хуҗасыз эт түгел. Болай гына сөяк ыргытып, куып чыгара алмассың мине, аңлыйсыңмы? Сез сөйлисең, син һич тә аңламыйм. Аңламасаң аңлатырмын. Юк, аңлатма, кирәкми, ди кит моннан. Мин китмим. Китәр өчен килмәдем мин монда. Китәсең. Байбичәнең йөзе якты гына түгел, кулы да каты. Әйт, ни кирәк, бирергә кушармын. Киленең сәгать кирәк, шуны бир. Калган гомерне шушында гомер итим. Нигә алай җаман карап торасың? Миңа әле нибары 55 кенә. Сез, син баягы изге кеше түгелме соң? Изге түгелмен инде мин. Байтактан. Йөри торгач, Ходай хакыйкатенең бушлыгын, ялганлыгын аңладым. Көтү-көтү бичә тоткан, алтын сарайларда көн-төн кәеф ачкан хакимнәрнең иминлегенә 40 ел буе дога кылдым. 40 ел буе үземнең я хәерче язмышыма табындым. Анысына нәрсә алдым соң? Нәрсә алдым? Дөньялыкта булмаса, ахирәттә Менә алырсың. монда, җирдә. Шәфәкъне беренче тапкыр күргәч, мин тетрәп киттем. Җимешсез агач, баласыз кош кебек, гомернең үтеп барганын исемә төшерде ул. Күктән җиргә сөрде ул мине. Анысы җирнең күпме нигъмәтләреннән, күпме ләззәтләреннән мәхрүм калганмын икән белмим. Кысыр үткән гомерем өчен кызганам мин байбичә. Ләкин бит җәйге кояш баеганда да янып байый. Эчемдә томаланып калган гайрәтем, танмаган кылчыкларым тынгы бирми миңа. Каным кайный минем. Мин гомергә ярарымда укымышмын. Шәфәкъне бир миңа, бугырып бир. Саташкансың ахры, бар кит моннан. Китәр. Китәр. Иң элек бер әңгәмә тыңла. Күптән үткән хәлләр турында. Юк, юк, юк тыңламыйм, бар кит. Куй, куй, байбичә, бер мәзәк кенә ул. Бәлки күңелләрең дә күтәрелеп китәр. Мәзәк тыңлый торган замана түгел. Бар, кит, дәрвиш. Тыңласам да, тыңламасам да сөйлим. Моннан 30 еллар элек чамасы. Еллар. 30 еллар борын. Моннан 30 еллар борын. Моннан ерак җирләрдә, җәйләүләрнең берсендә бер яшь килен. Әйе, әйе, бер яшь киленнең ире яуга киткән. Бик сагынган ул башта. Бик интеккән. Ләкин бәреп чыккан чишмә агар юлын табар диләр. Юлын тапкач, юлдашын да табар. Менә әлеге килен дә күрше җәйләүдән килеп йөргән бер яшь чибәр егеткә гашыйк булган. Көндезен ирен уйлаган, ә төннәрен егет кочагына кереп. Бер ел да узмаган дөньяга бер ир бала туган. Ләкин моның турында беркем дә берни дә белми калган кебек икән үзендә. Бик интеккәннәр болар башта. Баланы кайдан тота белмичә. Бик җәфа чиккәннәр икән, ләкин бит Ходайның мәрхәмәте киң. Бирәсе килгән колына чыгарып куяр. Менә әлеге бала туган көнне җәйләүдә бер яшь дәрвиш узган. Ходай кушкандырмы, ул нәкъ шул тирмәгә сугылган. Аның каршысына кендек әбисе йөгереп чыккан да, шундый-шундый хәл дип, күпме кирәк алтын шуны сора дип, тик безне бәладән коткара күр дип. Баланы ал да далага алып чык. Икенче көнне әйләнеп кайт. Халык сине күреп торсын дигән. Халыктан сора. Бу баланы далада таптым, аны нишләтим микән дигән. Халык сиңа әйтерләр. Ул тирмәгә бар, анда бәй яши. Ул нәрсә кирәген белер. Дәрвишләр шулай эшли. Баланы алып калалар да, уйчы хатынга имезеп үстерергә бирәләр. Ә дәрвиш шул көнне җәйләүдән китеп китә. Менә байбичә, әңгәмә шушы иде. Дөнья гизгән кешенең әңгәмәсе күп булыр инде ул. Тагын бер әйберне оныта язганмын. Тәңкәбикә дигән исем дәрвиш колагында һаман чыңлап тора ди. Андый исем далада күп очрый. Янә тагын бер әйберне оныта язганмын. Баланың маңгаенда зур кара миң булган. Әнә синең дивананыкы төсле. Мин аны күргәч, төнектә төсмерләдем. Син ул якларда күптән күченеп киткәнсең икән. Әмма үткәннәр барыбер безнең арттан ияреп йөри. Менә мин дә кирәк булгач, сине эзләп таптым да кәбегә. Хәргенә суксын сине дәрвиш. Чакта Хызыр Ильяс дигәнем иблис булган икән. Хәзер килеп, берәү таләп. Хызыр күргән газапларым аз булды микән дисәм. Бер гаебемә күпме җәза алдым. Уенда чакта көннәр буе елап, акылдан яза яздым. Шуңа күрә дә елый белмәс исәр бала таптым. 30 ел аңа карап әрненәм инде. Кеше гөнаһ кеше, үтә ачы. Үкен, байбичә, үкен. Үкенәм, үкенәм. 40 яшем тулмас борын Ходай мине ирсез калдырды. Баламы алды. Чама каясы, гаделлек кая? Үкен, байбичә, үкен. Гөнаһларың өчен үкен. Ә менә мин шушы 30 ел гөнаһсыз яшәвем өчен үкенәм хәзер. Түгел. Иблис, дию син! Иблис булса көчле булыр идем. Нибары бер бичара дәрвиш. Ә менә хәзер миндә 30 ел йоклаган иблис уянды. Исраф ителмәгән көчем таша минем. Соң, соң инде дәрвиш. Дөрес. Дөрес. Соң. Ләкин мин өлешсез калырга җыенмыйм. Тормыш агачының иң соңгысын, җимешен иң соңгысын алачакмын. Буем җитмәсә, агачны сындырып алачакмын. Коточкыч җан иясе син. Синең язмыш Тәңкәбикә минем кулда. Бар сернең бәясе бер шәфәкъ. Шәфәкъне бир миңа. Юк, юк, бөтен рухны харап итәчәксең. Ходаем, ярдәмеңне бирче. Ул ишетми. Моны бик яхшы беләм мин, ишетми. Берәүне дә ярлыкамый да, җәзаламый да. Кешеләр үзләре бер-берсен җәзалый. Менә синең җәзаң мин. Теге чакта алтыннарыңны алмаган идем. Менә хәзер бурычыңны түлә инде. Юк, гаебемне каплар өчен өстемә янә мең гаеп аласым юк. Кит моннан, дәрвиш! Мин китмим. Әгәр күп тарткалашып торсаң, оятына хурлап, баш итермен. Дәлиле минем әнә. Дивана. син куркасың, байбичә, куркасың. Курыкмыйм. Синнән хәзер тамчы да курыкмыйм. Тиресен салган бүре тынычлык юк. Күпне көттек, байбичә. Азына гына түзәрмен. Тик шуны онытма. Минем шәүләмсең син. Мин ни теләсәм, син шуны эшләрсең. Мин әлегә чыгам. Әмма тынычланма. Шәфәкъ барыбер билгеле булачак. Жаннарыбыз җылый безнең. Маңгайларыбызга язылган булса. Язмыш язганны юк. Кешеләр үзләре яңадан язалар. Үз-үземә кул салып өлгергән булсам, бу газапларны сез күрмәгән булыр идегез. Ана ялчыгым килеп, инде күлгә баттым дигәндә, тартып чыгарды. Үз-үзеңә кул салып, бу бәладән барыбер котыла алмассың. Гүр салкының безне туңдырыр гына иде. Бу җәфаладылар безне. Күзләрем күрмәс. Колакларым ишетмәгән булыр микән? Тәмам коры шәүләгә кереп калдым. Өченче ай инде. Бер тирмәдә йоклый алмый яшибез. Миңа китәр эшләр барырга Нишлим соң? Моннан соң да шулай булырмы? Гомерлеккә шулай булыр. Шулай. Бер генә тамчы да өлешем юк микән дисең? Бер җанымны икегә бүлә алмыйм бит, Шәфкать. Шәфкатьсезлек булса да дөресен әйт. Беләм. Барысын да беләм. Нәрсә беләсең? Һәр таңгача син Зөбәрҗәт янында буласың. Син мине күзәтеп йөрисеңме? Юк ла. Күзәтмим, Вахит. Күңелем сизә. Мин бит синең бишем. Төннәр буе йоклый алмыйм. Ялчыгыл абый, алай итсәң, безнең дөньябыз һаман шул бер килеш, уты да юк, коты да юк. Котланмас та инде. Күңелле хәбәр түгел. Бәлки, Шәфәкъ чыгып торыр, ә? Юк, чыкмасын. Безнең Шәфәкъ белән арабызда сер юк. Ярый, бер булмаса мин ак көймәгә чыгам. Чыкма, Шәфәкъ, чыкма. Моннан да яманрагы булмас. Өченче ай инде әниеңнең тирмәдән чыкмады. Хәле ничек аның? Тере дә түгел, чирләми дә. Барып хәлен белергә. Юк. Үзе чакырганны көтәм. Ә син чакырмаса да бар. Ана бит. Беләм. Ләкин барыбызны да бер юлы изеп ташлады шул. Ялчыгыл абый, сүз табышмагын чишми торасың. Әйт инде, әйт, сөйлә. Шомлы сүзләр йөри сезнең хакта, егет. Аксакаллар бик тә ачулана. Башкалар белән никах кылсын, күңел аздыра дип, сиңа ләгънәт укыйлар. Миңа укыса, ләгънәтне бары тик Шәфәкъ кенә укый ала. Башка ләгънәт миңа ләгънәт түгел. Алар ил аталары, аларның сүзләренә колак салмый ярамый. Соң, безнең, безнең ни зыяныбыз тия соң аларга? Еллар коры килә, ди. Аксакаллар бар бәлане сезгә йөкләде. Ялган. Ак егетнең күңеле сафмы? Кергә милиция китерәсең. Янә әнәү дәрвиш бар дөньяны бутап йөри. Сезнең арттан һәрчак күзәтә, бар күргән-белгәннәрен аксакалларга җиткерә. Зөбәрҗәт белән Акъегет ыруыгызда калса, ыруыгыз таралачак дип коткы тарата. Эх, шул дәрвиш! Ник әнием куып чыгармый икән шуны, ә? Моңа бөтен халык гаҗәпләнә. Дөньяны дер селкетеп торган байбичәне шуңа кеше җитте. Менә әнинең сәер яклары күп инде аның. Йә, ярый, абзый. Яхшы хәбәр белән килә алмадым. Яхшы хәбәр көтәргә базмады инде Ялчыгол абый. Тагын шуны әйтим дигән идем. Алай башыгызга бер булып килеп, җәйләвегезне ташлап китәргә уйласагыз, иярләнгән ике атым һәрчак әзер. Рәхмәт, Ялчыгол агай. Бу бәладән качылып кына котылып булмас. Дөнья хәлен белеп булмый, туганым. Мин, мин әнием янына барып кайтыйм әле. Моның имчеге булырга тиеш. Аксакалларны җыеп әйтсен. Барып кайтыйм әле. Барып кайтыйм. Хатам чыкты. Нигә мине күлдән тартып чыгардың икән, Ялчыгол абый? Кара күлләрдә тынычлыкта яткан булыр идем бит шушы көннәрдә. Болыт артындагы кояш та яктылык бирә, Шәфәкъ. Бөтенләй сүнгән шикелле. Сүзләреңне аңлаттым. Бу дөньяда лапа ялгыз. Ак егет белән икегез шул болыт артындагы кояш кебек сез миңа. Кара болыт артында. Сеңлем кебек күрәм мин сине, Шәфәкъ. Әмма хәлләреңне җиңеләйтергә кулымнан килми. Кодрәтем юк. Бу дөньяда әйтерсең дә кешеләр бер-берсенә газап китерер шикелле яратылгандыр. Әгәр үз ирекләрендә булса, күпме шатлык китерә алган булырлар иде алар бер-берсенә. Гаепкә алма бу сүзләрне, Шәфәкъ. Бу дөньяда синең өчен җаны, тәне диярлек ярып бирердәй адәм бармаган белсен дип кенә. синең. Күңеле кая тартса, куян шунда булыр. Синнән сорап йөрмәс. Бар кит дәрвиш. Юкса сүрән салдырып кешеләр шатлыгы. Мин кешеләрдән курыкмыйм. Мин бер нәрсәдән дә курыкмыйм, мин изге. Үлем дә юк миңа, җәза да юк. Телим икән, айны сүндерәм дә, җиргә дөм караңгы төн төшерәм. Бүген, бүген ай тотылган ди. Ашыгырга кирәк, ашыгырга. Ашык, ашык, дәрвиш. Бар, ашык. Мин, мин Шәфәкъ. Бары сиңа гына, сиңа гына. Җибәр! Җибәр! Шәфәкъ! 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 Әле яңа гына тирмә янында бер кара елан ышкынып йөри иде. Монда кереп сине чуга күрмәсен. Ә, әллә ул кара елан дәрвишкә әйләнде инде әллә? Шуны бырдап тормам мин, шайтан боза. Менә үтереп өлгермен. Э, миңа суырга ярамый. Язык була. Әмма син үзең төнлә ике тирмә арасында нишләп йөрисең? Миңа фәрештәләр әйттеләр, син яман зат. Мин сине ләгънәт укып, ташка әйләндерсәм, әни генә кабер өстенә куярлар ие. Ичмасам бер хәбәр дә ярар иде. Әнием юк минем. Таш булса мин сине үзем басып үтерер идем. Син бит кеше түгел, елан. Суккан нәрсә. Әле мин сине эткә әйләндерсәм, табаныңны ялатырмын. Синең табаныңны яламам. Мин сине хәзер үзем генә чәйнәп өзәрмен. Уф, куркыттың бит, дивана. Курыкма, Шәфәкъ. Мин болай гына кызык өчен генә эт булдым. Үләм, дивана. Син эт түгелсең. Син кешесең. Нәрсә, дивана? Миңа кәләш кирәкми. Нигә? Зур өйгә ди. Менә. Ак егет белән иш булса кәләш алганчы нинди әйбәтләр иде. Берәү дә еламый иде. Ә хәзер бөтенесе елый. Син бу тирмәдә, Зөбәрҗәт теге тирмәдә иш булса гына еламый. Еламагыз инде, еламагыз. Дивананың күңел күңелсез ахрысы. Күк йөзе кап-караңгы. Фәрештәләр дә күренми. Куй, дивана. Күк йөзе ачылыр әле. Ачылмый шул. Фәрештәләр әллә кайда очып киттеләр. Бар, дивана. Әгәр булмаса, бүлмәдә китер. Бар, бар. Эх, язга чаклап йоклап булсын иде ул. мин аны куып тоттым да, сине таннан тартып алып, кочагыма алдым. Уйнап көлгән чаклар сагынып сөйләргә генә калды шул. Хәзер безне беркем дә аера алмас. Аердылар бит инде. Аннан ары бер тирмәдә, ыруда бергә яшәячәкбез. Әниемә шуны әйтеп чыктым. Кайнәм нәрсә диде? Эндәшмәде. Тотыйк та, икәү бергә. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.